испугались или что-то непонятно. Яңа вакцина турында монда барысында тәфсилләп аңлаталар, лекция укыйлар. Тыңлаучылар 20 кеше. Ковидка каршы прививка ясатырга килүчеләр. Араларында пенсиядәгеләр дә, урта яшьтәгеләр дә бар. Монда метод Страуса белән дальше яшәп булмый хәзер, уже башын чыгарырга кирәк моннан. Потому что бу неизбежно, моның белән бергә яшәргә туры килә безгә. Дальше монардан башка никак без вакцинации. Шулай дип аңладым. Дело опасное, непростое. Куркыныч жерден кочып яшәп булмый. Иптәш кызым ярты ел элек ясатты. Соңыннан организмында антитәнчекләре булуы ачыкланды. Мин дә килдем. Прививка ясар алдыннан теләк белдерүчеләргә 10ннан артык анализ бирәсе. Аның Казанның 7нче сырхауханәсендә бушлай эшлиләр. Кеше сәламәт булса, ковидка каршы тәнчекләре булмаган очракта гына аңа вакцинаны кадыйлар. Әлегә теләк белдерүчеләрнең бик күбесе прививкага туры килми. 20 кешенең бары 5-сенә генә укол ясаганнар. Сәбәпләрен табиблар булай аңлата. Главный отсев происходит... Тикшерү узган анализлар биргән кешеләрнең 40%-ында антитәнчекләр булуы ачыкланды. Кемнеңдер кан анализларын ачар, екле ханымнарга да бу прививканы ясау тыела. Ирина ханым анализларын дүшәмбе биргән, барысы да яхшы. Бүген прививка ясатты. Мәктәптә химия укытучысы ул. Кечкенәдән укулдан курыкмаган. Я за вакцинацию. Мин һәр вакыт прививка ясатам, аның файдасын күрәм. Бу юлы да озак уйлап тормадым. Җитмәсә вакцина беренче генә сыналмый, кимчелекләрен белмим. Бер кешегә 2 укол тиеш, икенчесен 3 атнадан соң кадыйлар. Прививка ясаткан кешеләрнең сәламәтлеген 6 ай дәвамында табиблар күзәтәчәк. Алар пандемияны бары вакцина белән җиңеп булачак ди. Он точно не вызовет заболевания, но принесет очень большую пользу. Вакцина 500 доза, әмма аны кадар өчен 650 кешене алдан тикшерәләр, чөнки барысы да туры килми. Теләге булганнар 7нче сырхауханәдәге контакт үзәккә шалтырата ала. Фәйрүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.